Ғынвар айында Ғалиаскар Камал есімдегі Татар Дәулет Академия театры Мәскеуде гастрольда болып қайтты. Бұл хақта сөйлесіп алу үшін Татарстанның атқазанған артисті Милеуша Шайхетдинованы шақырдық. Милеуша, Камал театры енді кіші театрын үзітіп бітірді. Міне, сізге де ол орында ойнау жеңілдір енді әйбет. Милләттәшләр бізді сізді қайын табасын білелер. Аллаға шүкір, әйе, Малый театр білен біздің міне мінәсәбетлер бик жылы. Ул театрда да безне бик яхшы каршы алалар инде. Соломин үзе килде ачылышка. Шуннан соң безне бик яратып көтәләр. Үзләренә кеше килә инде. Итеп каршы алалар. Алар да көтә, тамашачы да көтә инде. Тамашачылар турында әйтәсе дә юк, чөнки менә тамашачылар спектакль беткәч тә басып торалар әле сөйләшергә, фотога төшергә. Алар чәчәкләр алып киләләр, бүләкләр алып киләләр. Күтіп алалар хәр бір спектакльға, бар тамашашылар бүтін спектакльләрге дә килә торған. Қойсы бірсін 2 мәртебе қарайлар. Мәселен, Киле Яуа Әтәш менен Шитәнгә спектакль 2 мәртебе болды. Икісінә дә келген тамашашылар бар, шулай ук яратып, қаршы алып, бізні қунақ итеп, қунақларға шақырып. Міне, бик жылы мінәсәбәттәр біздің Мәскеуде инде. Ул 2 елға бір мәртебе біз Мәскеугә барабыз гастрольләргә. Милеуша, дөресендә сезне бит инде күбрәк тамашачыларыбыз спектакльләрдә күрергә ияләшкән. Ә бит сез аңардан башка бит әле оештыру эшләре белән дә шөгыльләнәсез. Бу яктан ничегрәк сезнең? Әлбәттә, безнең театр һәм Мәскеүдәге менә андагы диаспора, татар диаспорасы да безне каршы ала һәм безне чакыралар кунакка. Көндез дә безнең буш вакытыбыз булмый. Без шулай ук, мәсәлән, татар яшьләре белән дә алар да безне каршы алалар. Үзләренең эшләрен дә күрсәтәләр. Аралышу бара. Мәктәпләргә, анда татар гимназиялар бар. Анда да чакыралар безне. Мәскәүдә оештырылган барлык чараларга да сезне чакыралар, сезнең белән берлектә оештыралар. Мәктәп балалары булсын, студентлар булсын, тамашачылар булсын, барысы белән дә җылашулар алып барасыз. Әйе, әлбәттә без алар белән аралашып, алар белән яңа үзебезгә дә, алар да үзләре өчен, без дә үзебезгә ниндидер алар нәрсә көтәләр. Нәрсә белән кызыксыналар, хәзер нинди темалар аларына кызыксындыра, шулар турында да без сөйләшәбез әлбәттә. Димәк, тәкъдимнәре дә бар инде. Әлбәттә, яшьләр бик анда менә бик актив, Мәскәүдәге татар яшьләре. Шуңа күрә алар белән очрашу үзе бер ниндидер бер. Милеуша, менә быел бит инде 2019 елгы театр ел дип игълан ителде. Менә Россиядә инде Мәскәүдә бигрәк тә күп инде. Менә йөзләгән театр белән мәш килеп ята Мәскәү каласы. Сез аны сездегезме бу театр рухын? Әлбәттә, Мәскәүгә баргач, менә безнең менә кайсы көннәрне буш булган вакытта без әлбәттә театрларга барабыз, спектакльләр карыйбыз. Без шуны көтеп алабыз. Алдан карыйбыз репертуарны, музейларга. Менә бер-беребез белән аралашабыз. Син кая бардың бүген, мин кая. Мин дә бу елы Современник театрына барырга менә насыйп булды. Анда безнең Айдар Забаров дигән режиссерның спектаклен карадым мин. Безнең Современникта безнең режиссерыбыз Тормыш бу спектакльнең режиссеры менә Мәскәүдә спектакль куйган, шуның премьерасын карадык. Шамил Хамматов белән татар егете белән Современник театрында. Шуңа күрә Мәскәүдә әлбәттә бик чаралар һәм бик кызыклы вакыйгалар бик күп. Шуның белән үзеңне тагы да ничек байытырга дип Мәскәүгә баруы әле үзеңне дә актер булырга. Әлбәттә, коллегалар белән аралашу нидер стимул бирә торгандыр барыбер. Әйе, Тормыш бу дигән спектакльне ничек кабул иттеләр? Җитмәсә бит әле ул быел алтын битлеккә дә тәкъдим ителде шикелле. Әйе, алтын битлеккә 6 номинациясе бар. Аллаға шүкір, Тормыш мабуның комиссия келіп қарады Мәскәү вақытында, Мәскәү гастрольләре вақытында. Шулай оқ, шынсы бик мәне қызықлы, Тормыш мабу ол ғайоз исхаке әсерләрі бойынша болғаш. Мәселен, алтын битлікке шит классикасы, яки рус классикасы. Ә біз үзебізнің татар язушысы Ғаяз Исхаки білән, менә шул зур форматқа, зур формаға кірдік. Шынсы да менә Мәскәүләр үзләре дә шаққатып сөйлиләр, индандағы студентлар да сізнің менә татар әсәре белән сізне дә алдылар мәле деп инде. Алай да қатнашып була екен бит. Әйе, әйе, алтын номинацияда алла бирса, менә аның инде нәтиҗәсе апрель айында булачақ. Біз үмітләнәбез, көтәбез, һәм безне бик жылы каршыладылар, урындыклар куйдылар кырыйларга, менә караган безнең татар тамашачысы яратып кабул итте дип уйлыйм. Аллаһка шөкер. Әйе, менә тамашачылар бит инде Мәскәү тамашачысы дигән бар, Казан тамашачысы, башка республика. Менә аларда ниндидер аермалык бармы? Ничек сизәсез аларны? Сизәсезме? Бар. Ничек кирәк менә? Менә бар спектакльләр Казанда бер төрле бара.
мәсәлән инде менә Самарада яки Оренбургта бөтенләй башка төрле бара. Мәскәүдә Уфада алар аерылалар. Барыбер без аны сизәбез, аларның сулышыннан да сизелә. Әлбәттә безгә дә ниндидер менә безгә якын булмаган, танылмаган җирдә аларның кул чабуы һәм яки шул җирдә бик тын калып тыңлаулары менә ул сизелә. Инде казаннар дөбердәтеп кул чапкан җирдә алар уйланып калалар. Әйе, әйе, шулай ба. Уфада ниндидер икенче төрле тамашачы, анда менә ниндидер хисле, башка төрле эмоцияләр белән алар бик о, ләкин һәрберсендә без бик яратып кабул итәбез, ләкин безнең өчен ул ниндидер менә титрәндерә торган һәм уйландыра торган инде. Безгә үзебезгә дә кызык була. Әй, көтелмәгән хәлләрдә югалмыйча калып, әйе. Вакытта яңаша уйнарга, яңаша уйнарга туры килә, әйе. Әле бит сезнең театр күргәзмә ачуда да кайтнашып кайтты. Бакрушин исемендәге музейда барган Сәлимҗанов иҗатына багышланган күргәзмә Мәскәү театры җәмәгатьчелеген ни дәрәҗәдә кызыксындырды? Марсель абый ул бит инде Казанда гына, менә Татарстанда гына түгел, ләкин бөтен күләмдә танылган шәхес. Шуңа күрә Мәскәүдә дә аның ул менә күргәзмәне көтеп алдылар. Әлбәттә, тамашачылар да, татар халкы да, миңа калса театр халкы да, урыс театр халкы да ул күргәзмәне бик яратып, карап, анда зур эш эшләнелгән. Әлбәттә, андагы костюмнар да, Марсель абыйның эшләре бөтенесе күрсәтелгән. Ул күргәзмә ачылында, әлбәттә, безнең театр кешеләре дә катнашты. Эшмәкәрләр. Мәкерләр катнашты, аннары соң хәзер ул әле дәвам итә. Шуңа күрә яраткан, Марсель абыйны яраткан тамашачылар да, театр белгечләре дә хәзер дә музейда ул күргәзмәне карый алалар. Димәк, театр җәмәгатьчелеген ул битараф калдырмаган инде. Чөнки Сәлимҗан ул кайда да фигура иде. Әйе, әлбәттә. Миләүшә, инде Камал театры яңа сәфәргә җыена ялышмасак? Әйе, без гастрольләрне бик яратабыз. Артист өчен ул тагын менә яңа тамашачылар белән очрашу. Миңа калса безне Уфада да бик сөенеп көтеп калалардыр. 14 февральдан 20 февральга кадәр без Алла берсә Нур театрында, менә Башкортстанда Нур театрында үзебезнең гастрольләребезне башлап җибәрәбез. Яңа премьераларыбызны уйныйбыз, яңа яраткан спектакльләребезне менә көтеп калабыз. Хәзер инде Мәскәүләр белән саубуллаштык. Башка очрашуларны көтәбез. Хәзер Уфа тамашачысы безне көтә дип уйлыйм. Аның каравы сез киткәчтезгә Әлмәт театры киләчәк. Из горыннар буштырмаячак, әйме бер-берсе белән аралашып яшәү, бер-беребез белән әлбәттә ул матур күренеш. Исән сау күрешкәнчегә кадәр алай булгач, инде без яңадан Алла берсә кайтып, исән сау бергә очрашырга насыйп булсын. Сәфәрләрегез уң булсын, бик зур рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын, рәхмәт үзегезгә.